Xayrlı irtə, hörmətli millətdaşlar, tapşırığını başlayırıq. Həm ekranlar aldına Masiyevka avılında ömür sürüşü hörmətli millətdaşımız Hisamiddinova Münirə Abdulhaq qızın çağırıb alam. Bugün 9 fevral günü ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны кызлары Гүзәл, Алсу, киявләре Василий, Рамил, оныклары Диана, Регина, Лиана, Альмир, Алина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Аның күзләре шундый ягымлы һәм мулаем, әйтерсең бөтен дөньяның акылын һәм сабырлыгын җыйган диңгез. Әниләрнең сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы, бары әнкәйләр йөрәге генә шул кадәр түземле һәм шәфкатьле. Тырыш һәм тәвәккәл, сабыр, батыр йөрәкле син әни. Тормышның матур якларын гына күрергә тырышып, bir кайчан да зарлануны, уфтануны белмичә, сагыш моңга бирешмичә, яшәүне яратып, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итеп яши беләсең. Син безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Шундый гади, эчкерсез, ачык күңелле булып кал. Яраткан әниебез, сөекле әбиебез, рөхсәт ит сине бүгенге туган көнең белән котларга. Әкрен генә син инде картлыкның түренә аяк атлыйсың. Туган кардәшләрең, дус ишләрең, күршеләрең сине яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә шул гына бит. Раббым, сиңа алдада бик күп юбилейлар саулыкта, исәнлектә каршыларга насыйп итсен. Ягымлы карашың мәңге безгә яшәргә көч, дәрт бирсен. Синең дугаларың ярдәмендә хәйр-фатихаларыңны алып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Картлыгың ак оюктай, ак мамык шәлдәй, ап-пак шәшкәдәй бик тыныч, тулы иман, айык акыл белән уссын. Мең рәхмәт булганың өчен, безгә ярату, сөю назы бүләк иткәнең өчен. Кайда барма, шунда әнкәй йөзе. Кайда барсам, әнкәй күңелдә. Әни генә шулай синең өчен җанын биреп яши гомергә. Авырсаң, янда тора ул, төн буе кирфек какмый. Үз саулыгын да кызганмый, ул безне саклый, яклый. Рәхмәт яусын безнең әнкәйгә, анаргадыр бөтен авырлык. Әнкәйгәргә якты йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Жан җылысын тыя күңелебез, әнкәй көчен туя кулыбыз. Үпкәләмә, әнкәйебезгә гел изгелек кенә кылыйк без. Хөрмәтле Мөнирә Абдулхаковна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
чакта, котлый таңның назлы җил